Хәерле кич, НТР каналында яңалыклар тапшыруы. Студияда Альбин Валиева, бүгінгі шығарылышның төп темалары. Түбән Кама районына масса күләм һөҗүмне кире қақтылар. Радмир Биләев көч структураларына рәхмәт білдірді. Питбайк катнашында авария. 17 яшьлек йөртүче һәм аның пассажиры һәлак булган. Балалардан жылы теләкләр. 11-нче мәктәптә солдатка хат акциясе узды. Ярдәмче куллар кирәк. Маскировка шелтәрләре төркеме шәһәрдәшләрне изге эшкә кушылырга чакыра. Легендар шәхес. Беренчеләр йортында Илдус Садыйков истәлегенә башланган кичә узачак. Бүген Түбән Кама районына масса күләм һөҗүм уңышлы кире кагылды. Зыян күрүчләр юк. Бу хакта Радмир Биләев үзенең социаль шелтәрләрендә язды. Барлык райондашлар исеменнән иминлегебезне тәэмин иткән һәм бердәм эшләгән көч структураларына рәхмәт белдерәм, диде шәһәр мэры. Пилотсыз очкычлар һөҗүме куркынычы янаганда гади кагыйдәләрне үтәргә кирәк. Урамда булсагыз, якындагы бинага яки җир асты кичүенә кирегез. Лифт белән кулланырга ярамый. Әгәр һөҗүм вакытында транспортта булсагыз, мөмкин кадәр аннан тизрәк чыгырга һәм куркынычсыз урынга кирип яшеренергә кирәк. Фатирда булсагыз, тәрәзәләрдән читкә китегез һәм терәк стеналар арасында урнашыгыз. Кагыйдә буларак бу коридор яки юыну бүлмәсе. Мөмкинлек булса, яшеренү урынына төшегез, аның адресын идарәче компаниядән алдан белешеп куегыз. Дәвам итәбез. Түбән Камада 17 яшьлек питбайк йөртүче һәлак булган. Аның белән бергә 18 яшьлек кыз да булган. Пассажирны авыр хәлдә хастаханәгә алып киткәннәр. Тик берничә сәгатьтән соң ул реанимация бүлегендә аңына килмәчә үлгән. Фаҗига нечкәлекләре алдагы материалда. Красный Ключ бистәсендәге үзәк урам. Юл читендә питбайк ята. Беренчел фразлар буенча 17 яшьлек яшүсмер идәрәне югалтып металл коймага бәрелгән. Авария кичке 9-лар тирәсендә теркәлгән. Урынга барлык ашыгыч хезмәтләр килә. Беренче фразлар буенча Кызылчишмә бистәсенең үзәк урамында питбайк йөртүчесе тизлек режимын бозып хәрәкәт иткән. Идарә итү хокукы булмаган егет бордюр ташына бәрелгән. Шуннан соң питбайк әйләнеп капланган. Юл транспорт хәлакәте нәтиҗәсендә йөртүче урында ук һәлак булган. Аның белән бергә 18 яшьлек кыз да булган. Пассажирны авыр хәлдә хастаханәгә алып киткәннәр. Пассажир кыз төрле имгәнүләр белән хастаханәгә озатылган. Аңына килмичә һәлак була. Хәзер фаҗига сәбәпләре ачыклана. Тикшерү эшен прокуратура контрольгә алган. Инспекторлар яшүсмерләрне һәм әти-әниләрен куркынычсызлык таләпләренә аеруча җитди карарга чакыра. Түбән Камада әлеге сорау аерым игътибар үзәгендә. Юлларда тәртип урнаштыру өчен Татарстан дәүләт автоинспекциясенең махсус батальоны мототөркеме җәлеп ителгән. Гөлия Нигъматуллина, НТР яңалыклары. Безнең чыгарылышларны НТРның рәсми сайтында һәм ВКонтакте шелтәрендәге Татар Лайф аккаунтында карый аласыз. Шулай ук Макс төркеменә рәхим итегез. Маскировка шелтәрләре төркеме волонтерлары шәһәрдәшләрне изге эшкә кушылырга чакыралар. Аларга булышчылар кирәк. Мәктәп укучылары, студентлар, өлкәннәр. Иң мөһиме ярдәм итү теләге булым. Волонтерлар маскировка шелтәрләрен үрү эшен шәһәрдә беренчеләрдән булып башлаганнар. Барлыгы меңләгән ятмә үрелгән. Бу эш сабырлык һәм игътибарлык таләп итә, әмма аңа һәркем өйрәнә ала, ди шәһәрдәшләр. Монда килмәсә, көнебез заяга узган кебек ди волонтерлар. Махсус хәрби операция башланганнан бирле шәһәрдәшләр фронт өчен шелтәрләр үрәләр. 5нче ел бергә. Төркем составы үзгәрми диярлек, әмма аларга ярдәм кирәк, булышчы куллар җитми. Шәһәрдәшләр, сезне маскировка ситка безгә булышырга чакырабыз. Безгә бик кирәк кешеләр булышырга. Маскировка шелтәрләренә алгы сызыкта ихтыяҗ зур. Аларны гел сорыйлар ди волонтерлар. Саклагыч япмаларны уру катлаулы эш түгел, әмма игътибарлы һәм сабырлык кирәк. Дети, пусть от 7 лет, да? Гади эш дип әйтмәс идем. Һәркем өйрәнә ала. Балалар да, өлкәннәр дә килә. Без барысында ярдәмгә чакырабыз ди волонтерлар. Әгәр сез дә волонтерлар сафына кушылырга теләсәгез, экранда күрсәтелгән номерга шалтыратыгыз. Шулай ук QR-код аша Түбән Кама маскировка шелтәрләре төркеменең каналына керергә мөмкин. Монда ярдәмнең кайсына да шат булачаклар. Мәсәлән, шелтәрләр уру өчен кирәкле материаллар белән дә булышырга мөмкин.
Гүлия Нигматуллина, Анастасия Шакирова, интервью алкары. Ватанны ярату кечкенәдән башлана. 11-нче мәктәптә солдатка хат акциясе узды. Анда шәһәрнең 4 микрорайоныннан 50-дән артык бала катнашты. Укучылар хәрбиләргә ихлас теләкләрен язды. Балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр рәсемнәр ясады. Волонтерлар әйтүенчә, малай һәм кызларның самими сүзләре ил сакчылары өчен аеруча кадерле. Балалар әзерләгән хатлар һәм рәсемнәр гуманитар ярдәм белән бергә озакламый махсус хәрби операция зонасына җибәреләчәк. Я желаю вам хорошей службы. Иртәгә 21 августта беренчеләр йортында Түбән Каманың мактаулы гражданины Илдус Садыков истәлегенә багышланган кичә узачак. Анда аның туганнары, дуслары һәм хезмәттәшләре хатирәләре белән уртаклашачак. Әдәби музыкаль композицияләр тәкъдим ителәчәк. Илдус Садыков легендар шәхес. Ул шәһәр төзелешенә һәм сәнәгать комплексы үсешенә зур өлеш керткән. Очрашу 7 Чишмә әдәби музыкаль кичәсе кысаларында үткәрелә. Башлана кичке сәгать 5-тә, керү ирекле. Әгәр сезгә яңалык ошаса яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичке 1-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Алда сезне һава торышы турында мәгълүмат көтә. Безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт. Исән, имин булыгыз.